yaratan, yine taparsan, balkanların ışını yaratan. Tutu kirep, yeşil yeşret yavgan, yandırların ışını yaratan. Musa Jalil bir ugat, min kup kurdem fildey kışlarını. Киң күкрәкле, тимер бәдәнле, тик күрәсе иде. Эше белән кеше булган иңчен адамны. Кем сукланмас кичкә тимер сынса, һәм су чыкса баскан эзеңнән. Тик ни файда? Кешең филдәй булып, эшең булса, шып-шык тезеңнән. Эзе калсын кызсыз намусыңнан, ни үтсә дә синең кулыңнан. Кешелегең белән горурланма, кешелегең белән горурлан. Һәр адымыңда синең тура акыл, кешеле йөрәгең күрсендәр. Кылыч белән түгел, турылык һәм чынлык белән кешеле кешеләр. Син яшәмә җирдә, файдасыз бер төнгә булып чиг зурында. Янып калсын гомерең, маяк булып. Үзеңнән соң килгән буынга утта булган бал шикер купмас, эштә булган тимер тутыкмас, эш күрсәткәннәрне ил онытмас, каберенә эзенле суытмас.